Assalomu alaykum muhtaram millatdoshlar, siz Tatariston yangoqasir kanalini qaraysiz. Efirda Tatarlar topshiruvi, studiyada Ildar Qiyamov. Milliy tariximiz bo'yicha angamalar siklini davom etamiz. Ham bizning bugungi temamiz 17-18 asrda Tatarlar. Bu oydan studiyadagi qonoqlarni taqdim etam. Tatar milliy kitobxonasining aidab boruvchi fanniy xizmatkari Ilyas Mustaqimov, shuning uchun Qozon federal universiteti dotsenti, tarix fanlari kandidati. Hem Aydar Efendi Gaynettinov filologiya fanlari kandidati, epigrafist, qabr toshlari bilgisi. Xayrli kun isemiz, hurmatli qonaqlar. Mening o'ylamimcha, mana bu shur 17-18 asr Tatar tarixında büyük jingil davrlardan bo'lmagandir deb o'ylaym, shaxsiy qatlovli shur. Siz kelishasizmi bu fikr bilan? Ya, albatta, avur shurlarning birisi, avur g'asrlarimizning birisi bu Tatar xalqında. Иң авыры инде аның әлбәттә Қазан ханлыгы яуланып алгандан соң була. Бу инде 16-нчы гасырның икенче яртысы. Анда инде бөтен нәрсәне күрә инде татар халкы, бөтен кайгы, хәсрәтләрнең аерылышулар, бер якындан югалтулар 17-нче гасырда да бу дәвам ителә. Йортсыз, җирсез калды татарлар инде. Алар куылалар, авылларыннан куылалар, авыллары бетерелә, төрле миграцияләр булган, күчешләр булган, халык ниндидер сыйыну урын эзләргә мәҗбүр була. Әле йортсыз-җирсездән калмыйча, халыкның әле динен дә, иманын да тортып алырга тырышалар бит. Менә әгәр дә шукындыру сәясәтен карасак, татарның фақат 4-5% гына шукынырга мәҗбүр булган. Аларның да күбесе кире үз диннәренә кайткан. Атпавшылар бұл. Атпавшылар бұл айы. Бұл юнәлішті, менің ойламша, шол ақсақ қаратуын деп белгілі Лука Канашевич турында сөз бара тұрғандар. Аның турында айта аласың ба? Е, ну, бірінші шоқындырудың бірінші шауқымы Қазан ханлығы яулап алынғаш болып ала. Аннары рус хөкүмәте моның оңышсыз нәтиҗәләрен күреп, баш күтәрүләр белән башлана бит инде монда. Ул сәясәтне бер кадәр йомшартырга мәҗбүр була. Хәтта ки 16-нчы гасыр ахырында, мәсәлән, 1593 елда рус цары Федор Иванович, Иван Грозының улы, шундый бер яңа указ чыгарырга мәҗбүр була. Татар бистәсендә мәчетләр төзегәннәр, мәзиннәрнең кычкырулары камачаулый, шул мәчетләрне кабат җимертергә һәм алга таба төзергә рөхсәт итмәскә дигән әмер чыгара, указ чыгара. Аннары инде шул чукындыру сәясәте, христианлаштыру сәясәте ул 17-нче гасырның икенче яртысыннан ахырыннан кешәеп китә. Ул 1-нче Петр заманында аның хәләфләре, преемниклары, ягъни шул Анна Иоанновна, Елизавета Петровна заманында дәвам итә һәм шулай ук нәтиҗәсе күрелми. Шуңа күрә ниһаят мәгърифәтле патшабикә икенче Екатерина Россия сәясәтен тамырдан үзгәртә, ислам динен рәсми рәвештә таный һәм әйе аны гыйбадәт кылырга рөхсәт итә. Әмма хәтта шул ислам динен инде казах җирләрен, казахларны үзенә Россиягә буйсындырыр өчен куллана башлый. Айдар әфәнде бик дөрес әйтте, бу чыннан да бик фаҗигале шәр булган бит инде 16-нчы йөзнең икенче яртысы 17-нче гасыр, 18-нче гасыр дип әйтергә була. Ләкин ике шундый үзенчәлек бар. Беренчедән, татарлар арасында тарихи чыганаклар, беренче тарихи чыганаклар 17-нче гасыр башыннан мәгълүм. Мин әйтәм, күбрәк шул тарихи тарихнамәләр, ел язмалар турында. Мәсәлән, Касым ханлыгында Кадир Галибек дигән кеше Җәмигъ ат-Тәварих дигән хроникасын яза 1602 елда. Аннары 17-нче йөздә шулай ук Дәфтәре Чыңгызнамә дигән дастаннар җыентыгы барлыкка килә, тарихи дастаннар җыентыгы һәм башка, һәм башка. Менә бу бер момент, аннары икенче момент безнең менә шукындыру, әйтик, христианлаштыру
дәуірі болған 17-ші ғасыр ақыры, һәм 18-ші ғасырының бірінші шерегінде татар қолязмаларының саны бик нық көбейіп кете. Мәселен, 17-ші ғасырының ақырына қатылы татар, мұнда біздің Идел-Орал бойларында язылған қолязмалар саны бик әз. Һәм менә 1690-шы йыллардан алып ул көбейіп кете. Һәм 18-ші ғасырының бірінші шерегендә бу процесс дәвам итә. Бу тормыш җиңел барган дигән сүз түгел, әлбәттә. Ләкин менә шундый бер гыйлми фәнни өйрәнүгә таҗ бер момент бар. Менә шушы татар халкының хәле инде аның 18-ші ғасыр ахырында гына бераз җиңеләя башлый менә. Бу инде шу Екатерина II-нең указлары белән бәйле, анда инде ислам дине рәсми рәвештә таныла. Әби патша мусульманнарның дине назаратын, мәхкәмәй шәргыяны барлыкка китерү указына кул куя, ул 1788-нче елда. Айбурда була бу башта. Юк, Уфадамы. Һәм 1789-нче елда бу инде төзелә. Аннан соңгы чор инде мусульманнарга бераз инде җиңеллек була. Аларга төрле хукуклар бирелә, инде мәчетләр төзелә башлый, тош мәчетләр төзүгә рөхсәт була. Һәм менә бу зур вакыйга инде, һәм моны Москва кирәк һәм шуңа күрә инде әби патшаны татар халкы ничектер яратып ратты, сөйләгән бит төрле җырларда, шигырьләрдә менә әби патша дип якын итеп эндәшкән. Әйе. Һәм шуннан да ул инде әби патша мәҗбүр булган буны эшләргә, чөнки чуалышлар булган. Мәсәлән, Батырша, Абдулла Галиев, ну беләбез бит инде Корыш авылыннан Башкортстан, хәзерге Башкортстанның Корыш авылында инде туган, ул анда бик зур чуалыш була. Анда ул төрле мөрәҗәгатьнәмәләр яза, сәяхәт итә, ул монда хәтле Идел буена хәтле килә. Тайсуган мәдрәсәсендә белем ала бу. Әйе, әйе, ул соңнан һәм мөрәҗәгатьләр язып, ул халыкны күтәрелешкә чакыра башлый. Һәм ул әби патшага да яза, яза инде үзен хат, Тахризнәмә һәм Гаризнәмә дигән ике әсәре билгеләнен, анда инде ул мусульманнарның хәлен аңлатырга тырыша. Патша бикәгә мусульманнарның нинди авырлык кичергәнен күрсәтергә тели. Аның Гаризнәмә белән Тахризнәмә киң таралган халык арасында инде, һәм шуннан соң инде халык күтәрелә башлаган. Шулай ук Мурат Рәмзи дигән шәхес тә булган инде. Ул да инде шундый күтәрелешләргә, нишләп әйтим, халыкны җыярга тырышкан инде, үз хукукларын дауларга тырышканнар. Һәм аның нәтиҗәсе дә булган дип уйларга кирәк. Иләс әфәнде, менә бу шур шулай улашманчылык дәвере белән дә бәйле. Бу шулык сез әйтеп киткән Пётр I-ның указы нигезендәдер дип беләм, 1700-дә. 3-нче елдан икән. Әйе. Шуннан башлап. 17-нче гасыр ахырыннан һәм бигрәк тә шул 18-нче гасырның башыннан Россия хөкүмәте йомышлы татар катлавын зәгыйфләндерү сәясәте башлый, чөнки беренчедән бу йомышлы татарлар катлавы Казан ханлыгы, Себер ханлыгы, Астрахан ханлыгы яулап алынгач барлыкка китерелә. Ни өчен? Чөнки Россия хөкүмәтенең шушы яңа кушылган җирләрне идарә итәр өчен, контрольдә тотар өчен үз кеше җитми, һәм бу йомышлы татарлар инде шул вазифага җәлеп ителәләр. Әйе, шул вазифага җәлеп ителәләр. Ләкин шуның белән бер рәттән шу йомышлы татарлар, бу бит инде гадәттә хәлле кешеләр була, алар дини, милли үзаңнарын җуймыйлар һәм вакыт-вакыт шушы мөселман халкының күтәрелешләрендә катнашалар һәм хәтта кайчакны оештыручылар да булалар. Мәсәлән, шул ук 1615 елда Жанали яу дигән, ягъни Жанғали исемле татар феодалы күтәрелеше була. Аннары балдар күчен. Әйе, башкорт яулары дип аталган яуларда да шы йомышлы кешеләр күренекле роль уйный. Шуның өчен бу катлауны бер кадәр кешесезләндерү ниятеннән Пётр заманыннан аны элекке ташламалардан әкренеп мәхрүм итәләр.
православ диніндегі християннары болғанларына шоқынарға мәжбүр етелер. Яғни, я шоқынасың, яки ол християннарынан құлақ қағасың. Хәм шоларға емыш етіп, қызмет етіп, шол орман кесу іші қошалар енді. Бұл бек ауыр қызмет бола, шы қызмет халық қатырында ойлып қала, лашманнар турында ол енді бәйітлер, мінәжетлер де барлыққа кетерілі. Мені бұл лашманшылық, лашманнар ол ілікке шол емашылы татарлар бола енді. Олар өздерін шерулі татар деп жазғандар, мәселен, мен өзіміздің ұялдарын үйренгенде, демек әскер кішісі бола енді еміштір. Мені фольклор турында да айтып өттік, бәйітлер дейіп, демек фольклор әсерлері де тарихи шағанақ боларақ көмедір дәрежеде қолланыр ұхақ лайымы? Әлбәтті, әлбәтті. Ләкен бұл бік өзіншәлікі шығанақ. Сағырақ қарарға керек, шынки анда ойдырмаларда, үстәмәлерді, түгәлсізліклерді бар. Қызға берілілерді. Ғымымен бұл татарлар үшін ғына қас әйбір түгіл, түркілерінің тарихи аңы үшін фольклор әрәуші табиғи бір форма деп әйтік. Мейінді әйтік, бұл турда көрініклі рус шарқ білгіші Василий Бартальдта яза, түркілерді де классик аңнамда тарих язушылық, тарихи қызметлеріні, тарих намәлеріні язу, ол ғысманлы түркілеріндегіне болған. Башқа түркі халықларда ол көбірек шол риваятлерге негізләніп өскен енді. Біздің татарларда да енді шолық Қадыр Ғалибек, шолық дәфтәрішін ғызнаме, ол көбірек шол дастаннар, яғни тілден әйтілген риваятлерінің язып қойылған вариантларынан ғибарат енді. Ләкен онда шоңа қорамастан тарихи фактлар да үшірі, ләкен оларына башқа шығанақлар, мәселен, шоғы құхан ярлықлар білен, ғарап, фарсы, рус шығанақлар білен шағыштырып, тулы картинны көз алдына кетірге бола. Шақты қызықлы фекерлер. Айдар әфенді, мені сіздің фән юнәліші, сіз үйрене тұрған үлке, олда бұса қабір таш жазулары, эпиграфика. Ләкен мұны бай шағанақ деп әйтіп болмай тұрғандыр, шынки мәрхімнің туған өлген елі жазылада, шының біле бәсі сәлем, әлемін елғышан ма? Түрлі қабір таш жазмалар бола, қайбірсі қысқа рәуіште жазыла, қайбірлері тулы етіп жазыла. Шоңа көрі аны бір яқылығына деп әйтіп болмай. Қайбағы шәжәрі фрагментларда болу келеді? Әйе, шәжәрілер де болу. Қатты, мәселен, жиді буын шәжәрі болырға мүмкін. Біз көргені 15 буын, 16 буын қатты. Бір ташта айында? Бір ташта, әйе, жазылған болу. Ләкен бұл енді соңғырақ дәуірге қарайынды, 19-шы ғасыр ақырына қарайды. Әлікі қабір ташларында кішінің мәне титулары мүхим. Әгер де 17-18 ғасыр қабір ташларын қарасақ, бігірек те Қазан хандығы шыры қабір ташларын қарасақ, айнанда титулар жазылы. Мәселен, сәйет, дәрви, мұлла, суфи, Оғылан, әйбәк, би, султан, бұл бет титулар. Хәм бұл қабірді ятушы кішінің нинде титулға ия болғанын көрсеті. Шығанақлар оз дейді бет, Ильяс әфенді. Бұл шығанақларын тұтырыға ердем бетті, бұл тош жазмалар. Түрлі реконструкциялар ясарға бола. Кішінің есімі, қатта қотынларының есімлері де жазылы. Мәселен, қабір тошы екен бір яғына кішінің есімі, вафат болған кішінің турында мағлумат кетірілсе, ортына аның кім қойғаны да жазылған. Мәселен, қотыны фәлән қойды. Бұл да енді кішінің нендей ғайласы турында мағлумат бере. Бұл кіші кімге үйленген болған, яки аның балалары кім болған. Жолай оқ, бұл енді татар халқының рухи өсішінде көрсеті. Әгер де бой етіп орнаментлер, матур орнаментлер білен үшіленген екен, демек ол заманда халық өсіш кешірген сәнғатияқтан, рухияқтан. Әгер де мұны қабір тошларының торалышы, хәм көплігі составын қарасақ,
иң көбі енді мен Алтын Орда шырында алар жазылған. Аннан соң әзгіне сөйініп алады 15-ші ғасырда. 15-ші ғасыр ақырында 16-ші ғасырының бірінші жартысында тағы бик көп қойыла бастады тош жазулар. Шундай матур етіп, зур етіп, кіші бойы халі, кішіден де зур тошлар да бар хатта. Һәм менә Қазан ханлығы яуланып алынғаннан соң инде алар әлбәттә бик кими, кискен рәвештә кими. Хәтта менә аларның бармақ белән генә санап чыгардык 16-нчы гасырның икенче яртысында. 17-нче гасырда да әле алар аз. 18-нче гасырда инде әзрәк пайда була башлыйлар. Инде һәм менә без әйткәнебезчә менә бу аның ташларның саны татар халкының хәлен күрсәтә. Алар күбрәк булган саен, димәк, халык матди тормышы, халыкның матди тормышы яхшы булган. Менә кайда гына яшаса татар, бар җирдә дә без кабер ташларын күрәбез. Шул ук Оренбург якларында да, Шиләбе, Урал якларында да, Башкортстан якларында да менә бөтен төбәктә, Касым ягында да, Рязан өлкәсендә дә алар бар. Кырым ханлык җирләрендә дә, Астрахан ханлыгы булган җирләрдә дә бар. Менә бу инде татарларның яшәгән урыннарын күрсәтә, кайда яшәгәннәр һәм кайсы төбәктә халыкның үсеше ни дәрәҗәдә булганын да белгертә. Һәм менә 19-нчы гасырда инде бу бик югары дәрәҗәгә җитә башлый, күтәрелеп китә бу ташка язу сәнгате. Анда инде төрле бизәкләр барлыкка килә. Анда чәчәкләрнең нинди төрләре барлыкка килми. Җиләк җимештә уеп ясый торган булганда, виноградлар, грушалар, алмалар шикелле нәрсәләр ташлар әз генә сүрпәнәеп торса да, инде форсаты җитү белән бу тан кабынып киткән һәм халык шушы традицияны дәвам иткән һәм бүгенге көнгә хәтле инде ул дәвам ителә. Бу чорны күз алдында тотсак, 17-18 гасыр, монда инде рәсми чыганаклардан без рус язуларын да искә алалабыз. Бусы безнең писцовый кенәгәләр һәм ревизия язулары дип уйлыйм. Бұлары инде һәрбер теге төбәкчеләребез, һәвәскәр галимнәр дә алып куллана ала торган әйберләр шулай бит. Шул заман рус язуын укый алсалар, әлбәттә, ләкин ул җиңел генә түгел. Тәҗрибә кирәк инде, аны укырга хәрештә дә тәҗрибә. Хәтта менә гараб имласын кеше өйрәнсә дә, ул тиз генә укып китә алмый кул язмаларны. Ияләнергә кирәк. Кулга күнегергә кирәк. Әйе, менә ул иске рус ниләре дә, язмалары да шул хәл анда Котылык билгеләре беләбез бит инде. Исемнәр бик бузып бирелгән. Исемнәр бузылып бирелә. Казейка, Масейка һәм башкалар һәм башкалар. Татар исемнәрен. Кыскартылган, ничек ишеткәннәр шулай язганнар кенәгәләрне. Менә безнең Мәрҗән исемендәге тарих институты күптән түгел менә китап чыгарды. Менә шушы ревизия кенәгәләре, беренче һәм икенче, өченче һәм дүртенче ревизияләр, булар иң беренче ревизияләр. Ягъни ревизия дигәндә халык санын исәпкә алу дигән сүз. Салым түли торган катламны билгеләү инде. Әйе, әйе. Ачыклау. Ачыклау. Салым түләү, ләкин ул инде халыкны белә алабыз, кайда кемнәр яшәгәнен инде. Шунсы мөһим инде. Исемнәр бар, шәҗәрә төзегәндә дә алар бик нык ярдәм итә. Һәм менә бу зур вакыйга булды, күптән түгел презентацияләр булды бу китапның. Һәм аны инде бик көтеп алдылар, бик сөенделәр дип әйтергә кирәк. Төбәкне, бигрәк тә төбәкне өйрәнүчеләр бу вакыйганы инде шатланып каршы алдылар. Инде менә бу дәвер турында сөйләгәндә, аның мәдәнияте, әдипләре, язучылары турында да бер-ике фикер әйтсәк, Байдар әфәнде. Әдипләре без Казан ханлыгы чорында күп булсалар да, соңыннан алар юкка чыгалар дияргә мөмкин. Онытылалар дип әйтәм. Юк, аларны тора алмый, әсәрләре тора алмый. Чөнки хукук язмалар юкка чыгалар. 16-нчы гасырның икенче яртысында бер генә әдип бар, ул Әтнеш Хафиз. Ул да әле 1554 елда иҗат иткән, әле ул Казан ханлыгы күптән түгел генә әле яуланып алган, шул заманда ул иҗат иткән аның Сиражул Кулуб дигән әсәре бар. Ягъни күңелләр нуры дигән, күңелләр яктырткычы дип атала инде ул. Ягъни күңелләрне яктырту, ягъни бу инде үгет нәсихат формасында китерелгән һәм ул Мәскәү архивында табылды. 17-нче гасырны карасак, монда фақат шул хәтле мәшһүр булган бер генә әдипне әйтә алабыз, ул Мәүлә Кылый. Мәүлә Кылый аны инде, мәсәлән, Марсель Ахмәтҗанов аны шуның исеме Байрамгали Кылуев дип әйтә. Ул Болгар биләр шәһәрләрендә яшәгән, үзенең Хикмәтләр дигән әсәрен иҗат иткән, ул шигъри формада язылган, ягъни Мәүлә Кылый шагыйр булган.
Мәнің шиғырларын қорасақ, анда шыннан да ұл хикметлерден ғибарет. Бік көп хикметлер язған аның әсәрләрі қолықны, шушы ауыр шырларға нинди юату, ин бірінші шыратта, өзінің аның функциясы кішіні юату. Шондай ауыр халге түшкен кішілерге ниндидер бір кеңеш беру, әйе, кеңешші. Мәулә Құлайны хәтта мен әлі язған едім 17-ші ғасыр психологы деп. Яғни ол мені халықны юатқан, тынышландырған, яғни оланы әлбәтті дини форма білен язған енді, дини іштәліктегі, яғни Аллахны ұнытмағыз деп, Аллах тәрәсіге ярдәм етер, түзігіз, сабыр етігіз, бірік иманығызны тошламағыз, иманығыздан воз кешмәгіз деп. Әгер де аның әсәрләрін қараса, анда иң төп проблема ол иманны сақлау. Шушы кеңешлерін ол халыққа иманын югалтырға енді әзір тұрған халықны бұл үшін ішлемәске үнді. Әйе, қамына аның тағын екінші проблемы тәубе проблемасын көтәрі. Әгер де кіші дейіннен ғоз кешкен екен, тезірек тәубе етсін деп шоқыра. Иман хәм тәубе темасы мұнда бик зур урын алган. Һәм иң мөһиме, менә бүгенге көндә дә Мәүлә Кылый ул заманнарда яшәгән булса да, аның темалары, аның вәгазьләре, нәсихәтләре актуаль дип әйтәсем килә. Без бүген дә милләтебезгә таралышмый, бергә булыйк, Аллаһка тәвәккәл кылыйк дип әйтә алабыз. Һәм дукайбыз да әйткән бит, татармын мен, чын татармын дигән, моны сында онытмаска кирәк. Сезгә бик зур рәхмәт бүгенге тапшыруда катнашуыгыз өчен. Сезгә сүз әйтергә ярыймы? Безнең тыңлаучы, караучы, тамашачы шундый нәтиҗәгә сорау туарга мөмкин. Бу 16-17 гасырда біздің татар әдәбиеті бигерек ярлы, бигерек не болған екен. Андай нәтиже ясау дұрыс түгел, чөнки әлегіліктен шул Қылғали Хисам Кәтип деген Бұлғар шыры, Алтын Орда шығанақларын оқығаннар, аннары біздің бит татарлар, мүсілманнар, алар өзәрін мүсілман дүниясының бір үліші етіп хизеткенлер, һәм шуңа көрі Ғысман дәулетіндә иҗат ителгән Мөхәммәдия әсәрен укыганнар, Орта Азиядә иҗат ителгән Алтын бармак, Алтын бармак, әйе, Шах Мәшрәп, Навои һәм башка һәм башка әдипләрне укыганнар үз иткәннәр. Шуңа күрә шу татар әдәбияты ул башка төрки мусульман әдәбиятлар белән берлектә шулай үсеп барган. Монда бит инде Габдрахимов да зимәне дә шул дәвергә керәдер дип уйлыйм. Әйе, 18-нче гасыр керә инде. Менә әгәр дә 18-нче гасырны карасак, анда без 30-дан артык инде әдипнең исемләре билгеле. Җанланып китә. Әйе, җанланып китә инде 18-нче гасырда. Аларның хәтта Марсель Әхмәтҗанов туплап җыентыкта чыгарган иде. Анда ул 26 авторлар исемен ашыклаган. Демек, менә шундый күтәренке нотада без бүгенге тапшыруыбызны тәмамлыйбыз. Сезгә тапшыруда катнашуыгыз өчен зур рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, безнең бүген студиябездә кунакта Казан федераль университеты доценты Ильяс Мустакимов һәм шулай филология фәннәр кандидаты Айдар Гайнетдиновлар булды. Без алар белән 18-17 гасыр татар тормышы турында сөйләштек. Тапшыруларыбыз алга таба да дәвам итәр дип өметләнәбез. Бергә булыйк, бердәм булыйк.